Аллага шükür, мин шундый гаиләдә үстем. Минем әнием, әнием бик каты тегүче, әтием дә бик каты тегүче. Тальянда уйнап, гармонда уйнап, баянда уйнап, курайда, скрипкада уйнап. Һәм абыем минем өйдә баянчы иде. Алар мине һаман җырларга өйрәтәләр иде. Безнең гаиләдә 7 бала, беренче братыбыз. Һәм шуннан инде миңа канга сеңгән инде. Һәм татар телен саклап, татар динебезне саклап, безнең 6 кыз, 6сы да татар егетләрендә, чын татар егетләрендә тормышталар. Абыемның хатыны татар хатыны, Аллага шөкер. 3 балалары, безнең дә балаларыбыз бар. Минем өйдә балам татар малае, внучкам татар кызы, татарча өйрәтәмен үзен, Аллага шөкер. Һәм шуннан сеңеп калды инде ул бала чактан бирле. Һәм Мәскәүгә килеп барып җиткәч тә инде мин анда шул татар моңнар төркеме ачып, бөтен татар телендә сөйләп, бөтен татар халкын җыештырып, концертлар уештырабыз. Мәскәүдә дә, мин үзем Мәскәү өлкәсендә эшлимен. Мәскәүдә дә тагы да бер ансамбль, фольклор ансамбле оештырдым, сөмбел ансамбле һәм үзем Тальян җыр ансамбле театрында үзем эшлимен. Руководителем минем Илдар Шигапов, заслуженный артист. Һәм мин үзебез, без авылда үскән кызлар, мин өстемдәге теккән киемнәрем үземнеке, Аллага шөкер. Мин эрли дә беләм, бәйли дә беләм, тегә дә беләмен, аш та пешерә беләм, бик оста иттереп. Аллага шөкер. Минем күңелемә сеңеп калган инде Казан кичләре дигән җыр. Һәм Казанга килеп җиткәндә шундый җыр исемә төште. Ак булып, сак булып, истә калсын Казанның кадерле кичләре. Монда бит инде чын татар дөньясы, чын мөселман дөньясы. Рәхмәт үзегезгә.